Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Сырхауханәдә хисап җыелышы. Азнакай районына эшлекле сәфәр белән Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры урынбасары килде. Инде без өлкән кешеләр буларак, үзебезнең коллективыбызга исәнлек саулык телибез. Елларыбыз имин булсын, елларыбыз тыныч булсын. Изге һәм бәрәкәтле ай. Мөселманнар Рамазан айына әзерләнә. 1 март белгәнегезчә Рамазан ае иншааллах керә. Шуңа күрә ниятләгез Рамазан айларына керергә. Кемнәр әле ниятләмәделәр, кемнәр әле шикләнеп куркып торалар, куркмагыз, керегез, Алла теләсә. Алла субханаһу ва тааля үзе җиңеллек насыйп итсен барыбызга да. Мөһим дата уңайыннан. Колабызда Бөек Ватан сугышында җиңүгә 80 ел медальләрен тапшыру дәвам итә. Ağır buldu. O yılını oşamağın нәрсә kalmadı. Alab otasında oşadık. Türlüsü buldu indi. Çırık berengisinde oşadık. Eli jaz günü jir açıla başta çırık berengi ziyadırıyık kotlama pişirege. Türlü vaxtlar buldu indi Allah'a şükür. El yaşadı gelip burayı sana. Кичә 26 февраль Урсала микрорайонының Заречный урамында 2005 елга Лада йөртүчесе беренчел мәгълүматлар буенча Каршыяк полосага чыгып йөк машинасы белән бәрелешә. Әлмәт районы буенча Россия дәүләт автоинспекциясе бүлеге начальнигы урынбасары полиция капитаны Шамил Гарипов сүзләренә караганда, Приора машина йөртүчесе куркынычсыз тизлекне сайламый һәм Каршыяк полосага узып китү максатыннан башка чыга. В результате дорожно-транспортного происшествия водитель автомобиля... Нәтиҗәдә Лада йөртүчесе урында ук һәлак була. Зур йөк машинасы йөртүчесе җәрәхәтләр ала. Автоинспекторлар юл транспорт хәрәкәте килеп чыгуның сәбәпләрен һәм шартларын ачыклау үстендә эшли. Һәм тагын бер кат барлык юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәргә чакыра. Участников дорожного движения неукоснительно соблюдать правила дорожного движения. Әлмәттә күп фатирлы йортларның түбәләрен кардан һәм боз сөңгеләреннән чистарту эшләре дәвам итә. Бүгенге көндә идарәче компанияләр тарафыннан күп фатирлы йортларның 15-сенең түбәсе чистартылган. Эшләр алдагы көннәрдә дә дәвам итәчәк. Алдагы чыгарылышларда билгеләп үткәнчә, экология һәм төзекләндерү департаменты белгечләре проблемалы адресларны ачыклау өчен көн саен үзләре артыннан беркетелгән территорияләрне әйләнеп чыгалар. Торак йорт түбәләрен кар һәм бозлардан чистарту өчен идарәче компанияләр, коммерцияле күчемсез милек өчен хуҗалары җаваплы. Сыйфатсыз эш башкарылган очракта идарәче компанияләргә карата административ чаралар кулланыла. Күп фатирлы йорт һәм социаль биналарның түбәләре вакытында чистартылмаса, бу хакта экранда күрсәтелгән номер буенча хәбәр итәргә мөмкин. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры урынбасары Вера Семенова Азнакай районына эшлекле сәфәр ясады. Ул Үзәк район сырхауханәсе коллективы белән очрашып, 2024 ел йомгакларына нигезләнгән хисап җыелышында катнашты. Чарага амбулатория, фельдшер-акушерлык бүлеге мөдирләре, сәламәтлек саклау өлкәсенең ветераннар профсоюзы активы, врачлар, шәфкать туташлары, административ хуҗалык бүлеге хезмәткәрләре чакырылу иде. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Җыелышның көн тәртибе буенча хисап елында башкарылган эшчәнлек хакында доклад белән баш табиб Илдар Шихапов чыгыш ясады. В 2024 году основными приоритетными направлениями в деятельности Азнакайской ЦРБ стали реализация национальных проектов здравоохранения, в том числе программа модернизации первичного звена здравоохранения Республики Татарстан и демография. Шулай ук Азнакай Үзәк район хастаханәсенең амбулатор сырхаухана хезмәтенең 2024 елдагы эш йомгаклары турында һәм медицина эшчәнлеге сыйфатына һәм иминлегенә эчке контроль оештыру һәм нәтиҗәләр темасына чыгышлар тыңланды. Хисап елында стационарда 8748 пациент медицина ярдәме алган. Амбулатор ярдәм сорап 500 меңнән артык пациент мөрәҗәгать иткән. Барлыгы 30 меңнән артык өлкәннәр, 13 меңнән артык бала белән профилактик тикшерүләр үткәрелгән. Табиблар белән тәэмин ителеш
68%, урта медицина хезмәткәрләре белән 91% тәшкил итә. Ел дәвамында 19 табиб, 39 урта медицина хезмәткәрләре эшкә җәлеп ителгән. 2024 елда милли проект буенча Азнакай Үзәк район хастаханәсенең матди-техник базасын ныгыту өчен 22,9 миллион сум бүлеп бирелгән. Татнефть ярдәме белән акушерлык бүлегендә 400 мең сумлык ремонт ясалган. Район җитәкчелеге ярдәме белән административ корпусның түбәсен һәм азык-төлек блогын капиталь ремонтлау үткәрелгән. Сәламәтлек саклау министры урынбасары Вера Семенова еллык күрсәткечләргә үз бәясен биреп, барлык медицина хезмәткәрләренә уңышлар теләде. Утырышта шулай ук район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Азнакай Үзәк район хастаханәсе кураторы Әлмәт район ара күп профильле хастаханәнең баш табибы Гөлсинә Шәмсиева катнашты. Очрашу ахырында бер төркем медицина хезмәткәрләренә төрле дәрәҗәдә бүләкләр тапшырылды. Инде без өлкән кешеләр буларак, үзебезнең коллективыбызга исәнлек саулык телибез. Җилларыбыз имин булсын, җилларыбыз тыныч булсын. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Россия Федерациясы гражданы паспортын җитәкчеләр тарафыннан тапшыру Азнакайда күркәм традициягә әверелгән. Аның чираттагысы шәһәрнең гражданлык актларын теркәү бинасында үткәрелеп, ватанны саклаучылар елына һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланды. Анда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Тантана миграция хезмәте һәм ЗАГС бүлеге тарафыннан оештырылган. Анда район җитәкчелеге, иҗтимагый оешма әгъзалары, ветераннар советы, паспорт алучыларның әти-әниләре, якыннары да катнашты. Паспорт алырга килүчеләр мәктәп һәм район тормышында актив катнашучы кыз һәм егетләр, барысы 17 укучы. Аларны шушы истәлекле көн белән район башлыгы Марсель Шайдуллин котлады. Получите паспорт Российской Федерации, гражданина Российской Федерации. Это самый главный документ в вашей жизни. Поэтому здесь такая серьезная ответственность. Я вам хочу пожелать успехов. Тәбрикләүләргә районның мактаулы гражданины Миргасим Кәримов, Эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Марат Сибагатов, районның хәрби комиссары Руфат Гайнетдинов һәм ветераннар советы рәисе Миләүшә Рәшитова да кушылды. Паспортлы булу зур мөмкинлекләр һәм хокуклар бирә диләр яшьләр. Алар арасында шәһәрнең 7нче мәктәбенең 7нче сыйныфында укучы Азамат Зарипов та бар. Мин бүген олы тормыш юлына аяк бастым. Мин бик шат. Киләчәккә зур максатлар куям. Үз эшемне ачасым килә. Бизнес и нормально работать. Элиза Шайдуллина Азнакайның 5нче мәктәбендә укый. Я люблю учиться. Мин спортны яратам, йөзү белән шөгыльләнәм. Мәктәптә яхшы укыйм. Район башлыгы кулыннан төп документны алуыма бик шатмын. Документ в моей жизни. Бу көнне 14 яше тулган 17 яшүсмер Россия Федерациясының тулы хокуклы гражданнары булдылар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Müslümanlarның изге, бәрәкәтле бөек Рамазан айы якынлаша. Иртәгә 28 февраль дин тотучылар кояш баегач барча гөнаһлардан арыну, рухи яктан чистарыну, рәхмәт һәм юмартлык айына баса. Бу айда ураза тоту кешенең рухын чистарта торган зур бер сынау. Һәрбер мөселман ел сайын әлеге айны түземсезлек белән көтеп ала. Иртәгә республикабызның барлык мәчетләрендә дә беренче тәравих намазы укылачак. 1 мартта исә мөселманнар ураза тота башлый. Бу айда алар бөтен игътибарларын Аллаһ Тәгаләгә табынуга бирәчәкләр һәм моның өчен күп байлыклар һәм бүләкләр алачаклар. Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Сынгатуллин тамашачыларыбызны Рамазан айы башлануы белән котлады. Хөрмәтле әлмәтлеләр, барыгызны да шушы якынлашып килүче Рамазан айы белән тәбрик итәм. Аллаһ субханаһу ва тааля барыбызга Рамазан айларына хәйре белән керергә насыйп итсен, тән сәламәтлеге белән, җан тынычлыгы белән. Менә иншаалла 28 февраль барыгызында Әлмәт мәчетләрендә көтеп калабыз таравих намазларында. Һәм инде 1 март белгәнегезчә Рамазан айы иншааллаһ керә. Шуңа күрә
niyetlәгез Рамазан айларына керергә. Кемнәр әле ниетләмәделәр, кемнәр әле шикләнеп куркып торалар, куркмагыз, керегез, Алла теләсә. Алла субханаһу ва тааля үзе җиңеллек насыйп итсен барыбызга да. Шушы Рамазан айларыбызда уразалар тотып, барыбызга да гөнаһларыбыздан чистарынып, арынып, пакланып һәм кабул булган Рамазан айларын үткәрергә барыбызга да Аллаһ тәгалә насыйп итсен. Алла субханаһу ва тааля барыбызның тормышларыбызны хәерле, бәрәкәтле, имин кылсын. Яши торган дөньяларыбыз тыныч, яши торган дөньяларыбыз матур булса иде. Һәм киләчәктә дә бу Рамазан айларында да һәм киләчәк Рамазан айларына хәере белән ирешергә Аллаһ тәгалә барыбызга насыйп итсен. Рамазан айы турында тулырак сез иртәгә 28 февральдә 19 сәгать 40 минутта эфирга чыгачак Ислам нуры тапшыруында карый аласыз. Быел біз мөһим датаны Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгын билгеләп үтәбез. Илебезнең һәр кешесе өчен әһәмиятле булган юбилей ватаныбыз азатлыгы өчен көрәшкән һәм үзләренең хезмәт батырлыклары белән җиңүне якынайтуга зур өлеш керткән ата-бабаларыбызның батырлыгын искә төшерә. Истәлекле дата уңаеннан сугыш һәм тыл ветераннарына Бөек Ватан сугышында җиңүгә 80 ел медальләре тапшырыла. Чираттагы тантанада безнең төркемендә булып кайтты. Вам здоровья, здоровья и все самое наилучшее. Вот это вам это самое удостоверение к этому медали. Вот, пожалуйста. Тыл ветераны Валентина Емельяновға чираттагы бүләкне беренче территориаль иҗтимагый үзәк рәисе Ранас Кадыров тапшырды. Много сделали в это трудное время для нашей страны. Как говорится, вы, считай, тыловики, вы вынесли все на своих плечах, всю эту войну, все это. Работали, снабжали фронт. Благодаря вам победа ковалась. Спасибо вам огромное. Валентина Емельянова Октябрь районының Иске Чаллы авылында туа. 6 балалы зур крестьян гаиләсендә үсә. Сугыш башланганда аңа нибары 9 яшь була. Яшьлек колхозда әнисе белән бергә эшләргә кече апайларын карарга туры килә. Авыр сугыш елларында ул күпне кичерә дип искә төшерә аның улы. Ну, потом замуж вышла. 22 яшында кияүгә чыгып, әни әти белән Әлмәткә күчтә. Биредә башта мин, аннары сеңлем туа. Әнинең өлешенә авыр эш туры килә. Сугыш елларыннан соң кияүгә чыкканчыга кадәр авыр була. Тяжелый, в колхозе работала, вот. С малых лет. И даже не бы, можно сказать. Правком бухгалтерынан алып кадрлар бүлеге начальнигына кадәр юл үтә ул. Намуслы хезмәте өчен берничә тапкыр мактау грамоталары белән бүләкләнә. Хезмәт ветераны медаленә лаек була. Чираттагы 1941-1945 еллардагы Бөек Ватан сугышында җиңүгә 80 ел юбилей медален Миңниса Шайдуллинага тапшырдылар. Вакыйганы безнең төшерү төркемендә игътибарсыз калдырмады. Чын көңелдән үзегезне администрация вәкилләре буларак, Татничедор оешмасыннан килгән кеше буларак үзегезне тәбриклибез бәйгесе көнне. Татнефтедор Әлмәт автомобиль юллары идарәсе башлыгы Фидаил Хайрнасов 20-нче территориаль иҗтимагый үзәге рәисе Ирина Кошма белән бергә тыл хезмәтчәне Миңниса Шайдуллинага юбилей медале тапшырды. Менә сезгә бүләк иттереп 80 ел Бөек Ватан сугышында җиңү хакында булган медаль тапшырырга килдек үзегезгә. Менә сезгә бүләк чәчәк. Менә шундый таныклык. Менә медаль. Тырышып, исән сау эшләргә насыйп итсен Ходай һәр барчасына да. Сугыш башланганда Миңниса Шайдуллинага 15 яшь була. Бүген 98 яшендә ул сугышның тизрәк бетүен ничек көткәнне яхшы хәтерли. Аш ялангач булса да авыл халкы дошманны җиңү өчен барын да эшләде ди. Авыр булды, авыр булды. Ул җирне ашамаган нәрсә калмады. Алаб атасында ашадык. Төрлесе булды инде. Ширек бәрәңгесендә ашадык. Әле Jaz günü jir açıla başta çürük berengiz yadırıyık, kotlama pişirege. Türlü vakitler vardı indi Allah'a şükür. El yaşadı gel, Şuraybasada. Şuraybasada yaşadı gel. Киләчәк буыннарның якты тормышы өчен тылда алар үз үзләрен аямыйча эш башкара. Колхоздагы авыр эшләр өлкәннәрнең дә, балаларның да җилкәләренә ята. Сөйләү буенча фермада да булган ул, охранда да торганнар, фермада мал да караганнар алар. Менә элегрәктер инде ул сугыш
Қақатлы соғыш вақытларында енді шул егіннер урганнар енді менә нелер это қырда йөргәннәр инде күбрәк, анда бит колхозда эш бетәрлек түгел. Бүтән инде эшләгәннәр инде, нәрсәки бар шуларның башында эшләргә тырышканнар инде алар. Эшләмәгән эше калмыяның. Ат җигеп сука-сукалый, урак-ура, көлтә ташый, урман кисә, төннәрен торып аш пешерә дә, янә эшкә чыгып китә. От белән сабан сөрдек инде, улакта самай авыр шулай инде. Төнне караңгыдан торып сабан сөрәдерик. Көн җитмидер. Конып шунда конып ятадырык. Ашында пешерәдерик. Төрле шаклар булды инде. Миңниса Шайдуллинның горурлыгы аның зур гаиләсе. Ире белән алар 6 бала үстерәләр. Бүген ул балалары 10 оныгы һәм 6 оныкчыгының игътибары һәм мәхәббәтенә уралып яши. Hürmetli tomoshabchilarimiz, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сіз ВКонтакте социаль шилтәренә кіріп, Лучелмет төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.